Рус халкының Калинка җыры белән Төркиянең тынлы музыка кораллары төркеме арасында нинди бәйләнеш бар? Алтын мөгез нәрсәне аңлата? Әлеге сорауларга Мөршидә Җиһан ачыклык кертер. Салих Сәйдәшев исемендәге зур концерт залында Golden Horn Brass Төркия тынлык квинтетының һәр чыгышы әнә шулай алкышларга күмелде. Калинкадан тыш тамашачы хозурына Катюша көе дә тәкъдим ителде. Казанны бик шаттык. Икенче килгәндә Салих Сәйдәшев музыкасында өйрәнеп киләбез ди төркем җитәкчесе Бегүн Гекмән. Türkiye'den selamlar. Ачык, аралашучан бик гади булып чыкты Алтын мөгез төркеме. Коллективның исеме татар теленә нәкъ шулай тәрҗемә ителә. Әлеге исем тынлы җиз уен коралларының сәхнә атларынан балкышы һәм Истанбулдагы данлыклы Алтын мөгез култыгы белән бәйле. Bizim bu ilk Rusya konserimiz. Казанга, гомумән Россиягә беренче килүебез. Чайковский, Рахманинов кебек композиторларның туган җире. Биредә тамашачының таләпчән булуын беләбез, әмма сынатмабыз дип уйлыйм. Төркиянең ел камера музыкасы төркеме исеменә лаек булучылар әлбәттә сынатмады. Бик матур итеп алар башкардылар һәм бик матур концерт бирделәр. Бик рәхмәтле без. Türkçe de әйтергә була. Çok da şükür edirебезне белдерәбез. Әлеге зәвыклы концерт Төркия Республикасының Казандагы генераль консуллыгы һәм Татарстанның мәдәният министрлыгы белән берлектә оештырылды. Güzel bir repertuar sunacaklar. Dünya folkloru, Türk sanat, Türk müziği. Коллективның иҗади шигары танылган уен кораллары аша дөнья күләм музыкаль мәдәниятның төрлелеген тәкъдим итү. Угур Йылмаз билгеләп үтүенчә, музыка төрле милләт вәкилләренә үзара аңлашуга, уртак тел табуга ярдәм итә, берләштерә. Мөршидә Җиһан, Николай Асуховский, Татарстан яңалыклары.